Акцияда Мөслим орта мәктәбе укучылары катнашты. Яшь инспекторлар өлкәннәргә юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искәртте. Җәяүлеләргә тәүлекнең караңгы вакытында яктылык кайтаручы элементлар йөртүнең әһәмияте турында сөйләде. Күренеп тор исеме астында акция. Аның максаты яктылык кайтаргыч элементларны халык арасында популярлаштыру, тарату. Җәяүлеләр катнашындагы юл фаҗигаләренең күбесе караңгы вакытта була. Шоферлар юл кырыендагы кешене күрми кала. Начар һава шартлары һәм яктыртылмаган участоклар хәлне тагын да катлауландыра. Җәяүлеләргә мондый очракта яктылык кайтаргыч элементлар ярдәмгә килә. Акцияда біз катнашуны кирәк дип санадык, һәм инде мәктәбебез укучылары белән әлеге акцияга чыктык. Һәм инде без мәктәптә дә укучыларның шушы күренеп торырга тиеш бит инде алар мәктәптән соң да кайтырга мөмкиннәр инде. Шушы киемнәрдә булган элементларны һәр даим тикшереп торабыз. Безнең бөтенебезнең киемдә фликерлар бар, ул һәр кешегә дә кирәк, өлкәннәргә дә һәр кешегә кагыла. Акция барышында укучылар җәяүлеләргә яктылык кайтаручы элементлар һәм юл кагыйдәләре турында белешмәлекләр таратты. Кызганыч, өлкәннәрнең күбесе фликерларның нәрсә икәнлеген дә белми. Һәркем үз гомере өчен җаваплылык тоярга тиеш. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.